Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатыба кайбер темалар турында. Шәһәрне кар баса, коммуналь хезмәтләр беренче җитди кышкы явым-төшемнәрне башкарып чыктымы? Тернәкләндерү өчен мөмкинлекләр юк, шәһәрдәшебезгә ярдәм кирәк. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 83 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 27 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 10,083 очрагы теркәлде. Аларның 8320-се терелгән, 77-се узган тәүлектә. Соңгы вакытта кар күп яу сәбәпле шәһәрнең төп проспектлары, тротуарлар һәм квартал эчендәге юллар кар катламы астында калды. Быел җирле автомобиль юлларын һәм җир асты кичүләрен кышкы чистартуга шәһәр башкарма комитеты 200 миллион сум бүлеп бирәчәк. Аукцион декабрь башында узачак. Коммуналь һәм шәһәр хезмәткәрләренең беренче карларга әзерлеге турында алдагы сюжетта. Бүген юл техникасы һәм УПАД хезмәткәрләре шәһәрне чистартуга иртәнге 6 сәгать 30 минутта чыктылар. Дөнья Корбанова тулы булмаган 3 сәгать эчендә берничә җәмәгать транспорты тукталышын тәртипкә китергә өлгерде. 4-нче остановканы җыештырдык инде. Эшлибез инде нәрсә эшләргә, эш булгачтын. Кар булгач эшлибез инде. Кар башланды, все эш яңа кеше белән башланды инде. Шул. Шәһәр проспектларында кар бик күп, урыны белән бигрәк тә күп. Төп магистральләрдә аны автомобильләр агымы таратса, җирле юлларда ул җыелып, машиналар һәм җәяүлеләргә йөрүне катлауландыра. Кар бар, әле пока җиңел. Әле барыбер кыш үзенекен ала ул, барыбер нитә ул күрсәтә кыш. Әле кыш бураннары алда әле күрсәтәчәк әле безгә. Кыш үзенекен итә. Барабер. Коммуналь һәм муниципаль юл хезмәткәрләре әлеге беренче карны чистарту эшләрен уңышлы башкарып чыкты. Кышын явым-төшемнәрне күпләп явуыннан курыкмыйбыз ди алар. Иң бер чыганы ишек аларында юл өстендә калдырган автомобильләр. Алар карны сыйфатлы чистартуга комачаулык итәчәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Подъезда сулап булмый тәмәке исе килә. Безнең редакцияга шундый шикаят белән 45-02 йортында яшәүче ханым мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, сөйләшүләр нәтиҗә бирми, тәмәке тартучы күршеләргә түзәрлек көч калмаган. Подъезда тәмәке тартсалар ни эшләргә? Тулырак алдагы материалда. На площадке курят и сюда кидают. А окна открывают хотя бы? Нет, не открывают окна. Когда уже вот выходишь с подъезда, быстрее выскочить на улицу хочется, потому что это удушливый запах, и вообще не могу переносить. Нәфисә Хайдарова бу йортта 10 елдан артык яши. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, бу вакыт эчендә аңа тәмәке тартучы күршеләре белән килешергә туры килә. Тик проблема тәмәке исендә генә түгел. Ханым даими җыелган чүп-чардан канәгать түгел, чөнки бөтен подъездагы тәмәке тартучылар өчен чүпне ташларга бер генә банка бар. Кидают в пролет. Все это падает на первый этаж. У меня один раз мне на голову курящий окурок попал. И не только мне, и тоже вот это говорили, что кому-то тоже вот так попадало. Уборщицы говорят, что мы, говорит, уже, говорит, и обращались и к этому, к участковому, и они сказали, ловите. Йортта яшәүче башка кешеләр бу проблема белән килешми, кайберәүләр тартучылар бөтенләй борчымый, ә икенчеләр моңа түзәргә риза. Возможно, в подъездах курят, да. Из того, что как бы запреты везде существуют, сейчас приходится в квартирах люди уже не будут курить, у некоторых дети дома. Вот вы сами запах чувствуете в своем подъезде? В моем подъезде нет, не чувствую. Я просто не могу запретить. Они мне помогают. Вот, я уже пожилая женщина, а там молодежь. Просто терплю. Ну, может быть, как-то попросить хотя бы окна открывать, пепельницу? Открывают, и пепельница есть. Просто человек не может без курева. А дома там ребенок еще маленький. Поэтому терпим.
Әйтергә кирәк, җәмәгать урыннарында тәмәке тарту тыелган, подъезд нәкъ менә шундый урыннарның берсе булып санала. Хокук бозучылар белән көрәшү кыен түгел. Участковыйга җибәрү өчен кесә телефоныннан төшерелгән фото да җитә. Тәмәке тартучы күрше штраф алачак. Тәмәке төтене яшәүчеләрнең сәламәтлегенә зыян китергән очракта, алар хокук бозучылардан мораль һәм мәдәи зыян өчен суд аша компенсация түләүне таләп итәргә хокуклы. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тернәкләндерү өчен мөмкинлекләр юк. Мөмкинлекләре шикле балаларга шәһәр буйлап йөрү кыен, кайберәүләр өчен ишек алдына чыгу да хыял гына булып кала. Безнең редакциягә битараф булмаган чоллылар мөрәҗәгать итте. Алар ДЦП урлы малайга ярдәм итүләрен сорыйлар. Аңа тормышны җиңеләйтү генә түгел, тернәкләндерү үзәгенә бару мөмкинлеге дә бирүче кыйммәтле инвалид коляска кирәк. Тулырак холдагы сюжетта. Камил Саттаров тумыштан гадәти бала түгел, аның әнисенә табиблар балада церебраль паралич диагнозы булуын хәбәр итә. Әмма көн саен очраша торган кыенлыкларга карамасан, Камил шахмат, шашка уйный, ике телдә сөйләшә, кытайча саный һәм дистанцион рәвештә 9-нчы сыйныфта укый. Он очень хорошо, он очень любит заниматься, он повторяет все, что ему задают утром. Вот летние каникулы были, они начали заниматься в сентябре, он ничего не забыл. Все, что нужно было, он повторил, сказал. У нас на ноутбуке набирает, учитель ему ставит текст, и Камиль на ноутбуке набирает вот этот текст. Он сам может написать этот текст, он уж с удовольствием это может писать. Саттаровлар гаиләсе 5 катлы йортның 3-нче катында яши. Пандустан тыш балага тирә хәрәкәт аппараты үсеше үзенчәлекләре аркасында тән формасын кабул итәргә тиешле махсус коляска кирәк. Тик колясканың бәясе 420 000 сумны тәшкил итә. Гаилә өчен бу күтәрә алмаслык сумма. Мы, в свою очередь, как центр, предложили маме Камила пройти у нас в центре курс реабилитации. Мы можем это организовать, в который также включим и массаж, и водные процедуры тепловые, специализированные, и занятия по ЛФК, и прием врача-остеопата. Битараф булмаган чаллылар коляска алу өчен акча җыюны оештырды. Әгәр дә сезнең дә ярдәм итәсегез килсә, экранда күрсәтелгән номерлар буенча редакциягә яки безнең социаль челтәрләргә, контакт һәм Инстаграмга да мөрәҗәгать итә аласыз. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шоллар өчен секундына 500 мегабитны тәшкил иткән югары тизлектәге интернет барлыкка килде. Күптән түгел үй интернетының тизлеге секундына 50-100 мегабиттан да артмаган булса, хәзер Домру секундына 500 мегабитка хәтле югары тизлектәге интернетны тәкъдим итә. Ярбуй урамының 2-нче йортында яшәүчеләр югары тизлектәге интернетны беренчеләрдән булып сынады. Домру челтәрне масштаблы модернизацияле һәм кайбер шәһәрләрдә секундына 1 гигабит тарафыннан эшләтеп җибәрә. Моңа бәйле рәвештә абонентларны үз өйләрендә интернетның тизлеген шактый арттыру мөмкинлегенә ия була. У меня к интернету подключено видеонаблюдение, телефоны, телевизоры, компьютер. Поэтому новые тарифные планы и новые скорости очень актуальны. Теперь интернет хватит на все. Югары тизлек гаиләнең һәр әгъзасына эш һәм ял итү өчен уңайлы шартлар тәэмин итү мөмкинлеге бирүче яңа дәрәҗә һәм элемтә сыйфаты. За 5 лет мы проинвестируем около 8 миллиардов рублей в строительство сетей. Это позволит 11 миллионам домохозяйств получить доступ к цифровым сервисам на высокой скорости. И уже со следующего года мы обновим наше техническое решение и начнем предоставлять клиентам скорости до 10 гигабитов в секунду. Шолда компания учителәрнең яртысында диярлек модернизация үткәрде. Яңа интернетка күчүнең беренче этабы кысаларында оператор секундына 100, 250, 300 һәм 500 мегабит тариф планнарын эшләтеп җибәрде. Если раньше было вполне достаточно скорости 100 мегабит в секунду для одной семьи, то сейчас в новом цифровом мире мы наблюдаем другую тенденцию. Интернет сейчас необходим не только для работы в компьютере и смартфоне, но и для всеразличных гаджетов. Поэтому Дом.ру предлагает воспользоваться нашим клиентам нашими новыми предложениями. Югары тизлекнең барлык мөмкинлекләрен бәяләү өчен оператор үз Wi-Fi роутерын тәкъдим итә. Алар аша интернетның тизлеге секундына 100 мегабит секундка кадәр җитә. Бүскә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
С 30 ноября по 6 декабря долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ на Пушкинской, 2 этаж. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Вниманию работодателей города. Центр занятости напоминает о необходимости своевременного предоставления и актуализации сведений о сокращении численности или штата работников, введении режимов неполной занятости, простоя, временной удаленной работы через портал «Работа в России». Телефон 52 45 62.